Эфирда «Хәтер» рубрикасы. Барыбыз да белүебезчә, бу рубрикада без бүген арада булмаган, вафат булганнарга сагыну, юксыну хисләре җиткерәбез. Бүгенге тапшыруда без Нәсиха Исхак кызы Исхакованы искә алабыз. Югары Ярки авылында яшәгән кадерле тормыш иптәшем, яраткан әнием Нәсиха Исхак кызы Исхакова, әгәр исән булса, 1 октябрь көнне 93 яшен билгеләгән булыр иде. Кызганычка каршы, 13 ел элек, 21 декабрь көнне әниебез безне мәңгелеккә ташлап китте. Кадерле без, зур һәм авыр тормыш юлы үтте. Яңа аю орта, каенлык төп мәктәпләрендә белем алганнан соң, Бөре шәһәренең югары уку йортында укып, һөнәри эшчәнлеген Илеш 7 еллык мәктәбендә башлый. Эшләгән чорында Татарстан Республикасының Алабуга педагогия институтын читтән торып тамамлый. Әнием Тыпый, Ишкар, Ширеккүл, Ябалак, Татыш мәктәпләрендә яшь буынга төпле белем бирүгә бар көчен салды. Мәктәптә укучыларны туган телдә укырга һәм язарга өйрәтте. Хаклы ялга чыкканчы, сайлаган һөнәренә тугры булып калды. Безнең әниебез сабыр холыклы, тыйнак булды. Югары Ярки авылында әтиебез белән 50 елга якын гомер кичереп, 2 балага гомер биреп, икебезне дә яратып, сөеп үстереп, укытып, зур тормыш юлына чыгардылар. Без аны бик нык сагынабыз, юксынабыз, искә алмый калган көнебез юк. Кадерле безнең авыр туфрагы җиңел, урыны оҗмахта булсын. Әнием, бәгърем, син һаман күңелдә, гомерләр үтәләр дә китәләр. Онытмыйм мәңгегә, син минем бер генә, төшемдә, өнемдә мин сине юксынам. Син безне яраттың, өйрәттең яшәргә, дәртләнеп, сөенеп, тормышны яратып. Рәхмәтлемен сиңа, тик сиңа, әнием. Йөрәккәем яна, син дип ялый күңелем. Тормышка ашмаган хыялларың калды. Без атлыйбыз җирдән, син күрсәткән юлдан. Синең киңәшеңне, хәер фатихаңны юлымда ташламам, югалтмам, югалтмам. Әнием, бәгърем, юксынам, юксынам. Сине мәңгегә сагынып, юксынып, тормыш иптәшең Зөфәр, кызың Сәкинә.